65 ел элек bütün dünya kışkı yıkıdan uyanıp matırlıkka şımganda, İski Atlaş avılında yaşap kilişi, Körkem gailede 5. bala bulup, bir güzel kız tuğa. Ona Najiye deyip isim kuşalar. Najiye Arap dilinden yakın kişi deyip tercüme ediler. İsimine jisimi turu kilip, Najiye biz bik tuğan canlı. Kardeşleri için üzülüp yaşı buğunda. Kişkineden o güzellikке tartılgan can bularak, mektepni tamamlap parikmahir hünerini izleştire. Hamali buğunda 46 yıl indi hünerine tuğrılıklı kalıp, halıkka maturlık ileşe. Üz işin yaratıp, bar көңілін berip başkarganga, anarga kişiler de köp itip tilep yürüler. Бүгінгі күнде туғаныбыз Najia Исхақ қызы Манапова Мавлютова Новоспасская районы Малый Андреевка авылында гомер кичерә. Тормыш иптәше Сергей белән бер кыз бала үстерделәр. Кызганычка каршы пар канатының гомере кыска булды. 16 ел инде Сергей безнең арабызда юк. Ялгыз калуына карамастан, Najia баласына югары белем биреп, ылы тормыш юлына чыгарды. Бүгінгі күнде Юлия тормыш иптәше Илдар белән Самара шәһәрендә яшиләр. Najia үзе бик тырыш, бар яклап та җитешә. Аш су дисеңме, пөхтәлек дисеңме, барысында булдыра ул. Өстәвенә ул яшеллек һәм чәчкәләр патша бикәсе. Җәй көнне ул берсеннән-берсе матур булган чәчәкләр үстереп, матурлыкка күмелә. Кышын да аның өе чәчкәләр эчендә. Якыныбызның олы ярдәмчеллеге һәр вакыт безнең өчен кайгыртып яшәве дә хөрмәткә лаек. Аңа һәр чак безнең белән гел бергә булуы өчен рәхмәт укыйбыз. Кадерле кешебез, сине юбилейлы гомер бәйрәмең белән ихластан котлыйбыз. Кырыштай нык сәламәтлек, ак бәхетләр телибез. Һәр туар таңнар сиңа бетмәс шатлыклар, җан тынычлыгы, матур көннәр алып килсен. Балаларың, туганнарыңның җылысын тыйып, исәнлектә, саулыкта, муллыкта озын-озак еллар яшәргә язсын. Бу бер көнлек дөньяда безгә дә ешрак күрешеп, аралашып, тату гына килеш гомер кичерергә насип әйләсен. Һәр бер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Куанычлар гына алып килсен 65 яшең, ылы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Без телибез сиңа озын гомер, шатлыкларның иң олысын, көннәрнең дә бәхетлесен генә, ә гомернең якты, нурлысын. Иң изге, иң матур теләкләр белән абыең Султан, сеңелең Әлфия, апаң Гөлсинә, энең Иршат, Ульяновск шәһәреннән киленең Илхамия, барчасы да гаиләләре белән. Ике тума сеңелләрең София белән Рәйсә гаиләләре белән. Хөрмәтле Najia Исхаковна, Иски Атлаш, Новоспасская, Ульяновск, Тольятти, Мәскәү шәһәреннән бар теләкләрне дә кабул итегез. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә бергәләп, рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Яхшы кеше туган бүген уйласам исем китә. Көндә җай табып торасың җир җимертеп яшәргә. Теләкләрнең иң изгесе бөеремнән төреннән. Елда машина яңарту килсен синең көчең